Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli Müslüman hem Müslüme kardeşlerim. Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'nın büyük rahmeti ile ılık kudretleri bilen biz özümüzün din derslerimizni ve vaazlarimizni devam etemiz. Hürmetli abiler, hürmetli abalar, bizim bu turmuşumuzda bir köp türlü şatlıklar bula. Ol biz aile kurgan mizgiller, ol bizning balalarımız tuğan şaklar. Яңа үйгө, яңа нигезге кергенде, яңа машина алганда, төрле шатлык безнең күңелебезне яулап ала. Ләкин дөньяви шатлыгы бер булса, Рәсүлебез Мөхәммәд галейһиссәлам безгә дин ягыннан тагы ике зуррак шатлык турында сөйләп китә. Беренчесе ул ди кешенең сират күперләреннән узгач, ыжмах капкаларыннан кергәч булган шатлыгы ди. Ягъни мин гомерем дәврендә Аллаһ ризалыгы өчен эшләп үземнең нәтиҗәмне алдым дип, ул шатланып ди, ыжмах капкалары аша узыр ди. Икенчесе ди, ул ди көн дәврендә ашамлык эчемлектән тыелып торган кеше вакыты килеп җиткәч, авыз ачканда булган аның шатлыгы ди. Ничек аның күңеле генә түгел, ничек аның аш казаныдагы шул ук вакытта шатлана. Бу аеруча зур безнең өчен бер күңелебезне, бәгыребезне каплап алган мизгелләр булып тора. Шунда хөрмәтле туганнарым, әйтәсем килә, әле ыжмах капкалары аша беребездә узмады. Анда буласы шатлыкны әле без сизмәдек. Ә менә Рамазан аенда авыз ачып, тәмле ифтар ашларын ашап, үзебезгә зур шатлыкларны без бүген инде бөтенебездә яулап алдык. Rabbimiz Allah şoşa 2023 yılda tutkan hem tutası ruzalарыбызны kabullardan kılsın, bizge bereket uңышларын nasip eylesin. Hem mene şoşa bizni hürmetlep iftar kıldırışı apa abilarımızdan, şoşa matur körkem ailelerden, avuldaşlarımızdan, kim şoşa matur körkem üstellerini kıra, Allah sizden hemmegizden razı olsun. Hürmetli dostlar, hürmetli tuğanlarım, iftar kılu gadeti ул бүгенгә килеп чыккан юла түгел. Ул элек-электән Рәсүлебез Мөхәммәд Мустафа галейһиссәлату вәссәлам вакытыннан бирле зур дәрәҗәгә ия булган юла булып тора. Хәтта ки махсус хадисләрне караган идем, шул хадисләрдә бик матур сөйләнелеп китә. Ничек инде Рәсүлебез галейһиссәлату вәссәлам, аның сахабалары, аннан соң килгән табигиннәр вакытында мәчеттә намаз укыгач, ахшам намазын кешеләр бер-берсен төрткәләп чакыра торган булганнар. Абзый, син бүген ифтарга бара кайда чакырылдыңмы? Чакырылган булсаң анда бар инде. Чакырылмаган булсаң, әйдә миңа киттек дип, кешеләр бер-берсенә халыкны өндәп, бер-берсендә өйләрендәме, каядыр ишек алларындамы, яисә мәчеткә казан белән ризыкларын алып килеп, бер-берсен сыйлый торган булганнар. Нигә? Чөнки роза тоткан кешене ашату, роза тоткан кешегә инде кечкенә генә булса да ризык тапшырып, аны ифтар кылдыру, ул бигрәк зур дәрәҗәгә ия булган büyük гамәл булып тора. Гади вакытта кешеләрне ашату ул зур әҗр савап. Рамазан аенда кешеләрне ашату ул җәмәгать беләсез 70 мәртәбә арткан зур игелек булып тора. Шуңа дагы бүген сезнең белән бераз сөйләшеп китәсем килгән иде хадисләр турында. Хадисләр кайсылары Рамазан аенда кешене ифтар кылдыруга бик тәген кызыклы иттереп өнди. Чөнки без бит сезнең белән җәмәгать капиталистлар күбебез. Күбрәк акча җыярга, матуррак торга, яхшырак торга ашыгабыз. Дөнья малы бер нәрсә булса, ахирәттәге тормышыбызга дагы гамәл капиталын җыеп менә монда савапларыбызны тупларга кирәк. Һәм менә шушы савапны туплауда ифтар кылдыру бик зур дәрәҗәгә ия. Рәсүлебез Мөхәммәд галейһиссәлату вәссәлам үзенең бер хадисендә әйтеп китә: "Мен фаттара саиман кана лаху мислу аҗрихи." Кем ди роза тоткан кешене ашатса ди, Аллаһ бу кешегә теге бәндәнең никадәр көн дәврендә савабын җыя алды, шушы савапны аңа ирештерер ди. Мисал өчен, без бүген 15 сәгать роза тотабыз, һәм шушы 15 сәгать дәврендә безнең эшләгән игелек, иншааллаһ, бу кешегә дигән бер өлеш булып китәчәк. Ла янқуду мин аҗри саим шәй. Ләкин тоткан кешенеке бердә кимеми, ягъни аңа шушы савап күчә, әсинеке кимеми. Шуңа да хөрмәтле туганнарым, роза тоту, роза тоткан кешене ашату, Рамазан аенда булган һәрбер игелекле гамәл безгә нур өстенә
nur bularak irişer. Şuna dağın eydegiz rahim ettirip, kişkine gene bulsa dağın iftarların kıldırık. Kişkine gene bulsa dağın üzümüzün kurşilerimizni köp fatirli yurtta tursak. Eğer biz indi hürmetli tuğanlarım üzümüzün yakın tirede bulgan kurşilerini jiye alsak, üzümüzün tuğanlar, apalar, abi enikeşlerini jiyip alara karata şuşa iyilikini kursete alsak, nindi zor ecir savabqa bütünüzümüzde irişirbiz. Lakin bu ecir savab bilen gene ele bizim tamamlanmay. Resulübüz aleyhissalatu vesselam ikinci bir hadisinde bizge eyte: "Men fattara saimen ala ta'amin ve şarabin minel halal." Eğer kişi şın koңilden yaratıp, özünün konağına iyilik görsetip, halal malından, halal rizqından roza tutuşunu aşata alsa da, salli aleyhil melaiketu fi saati şehri Ramazan. Şuşa Ramazan ayının iyilikli saatlerinde, ayrıca şuşa dua kabul bulatırgan vakitlarda ferişteler sizin için dua kılırlardı. Cemaat, Mulla babay sizin için tügül duanı kıla, ustabike dua kıla tügül, ferişteler sizge dua kılaşak. Eğer siz şın koңilden özünüzün kilgen konağınızı hürmet etip, halal rizq bilen aşatsağız, eğer alarga iftar rizqları bilen indi koңillerin kötere alsağız. Lakin manda bu hadisinin eli ahır tügül. Çünkü koy vakitte kişiye kileler iftarını ezirlegende hujabikeler koy vakitte kızıp pişip kitip, oy basın pişirge kirek, oy tegesin pişirge kirek. Anları konaklar kitkeş, oy şapşak bulup oturganlar, kıyı bitirgenler deyip, türlü şilte, türlü jalıbılarını eyteler. Eğer mine şuşu şiltelerimizni, eğer mine şuşu jalıbılarımızını kırığa alıp koyup, şın koңilden kişilerini şatlanıp kabul etip alıp, alarını şın koңilden indi riziklar bilen sıylap, alarga bir indi iyilik görsetip, günübüzni, iftarımızını uzdura alsak, ol vakitte zor bonus var. O zor bonus nerse degen? وَصَلَّ عَلَيْهِ جِبْرِيلِ لَيْلَةِ الْقَدْرِ. Mındı kişilerge, Kadir kişesinde Cebrail ferişte özü duasın kılardı. Hürmetli tuğanlarım, bu turmuşta en zor derecelerinin birisi, ol hiç şeksiz Cebrail feriştenin izgi duasına Kadir kişesindəlegi. Onun ispisiga şekli. Şuşu ispisikkelegir üçün bik matur, bik körkem iftar kıldırga gerek. Ayı qaysı birleri uylarlar indi. Cebrail ferişte sina dua kılsın üçün Kadir kişesinde iyilik tilesin, sağ selamet, bəxilli bulsun deyip şuşu matur körkem dualarını etsin üçün nindidir zor iftar kıldırga gerektir indi. 150, 200, 500 kişini jiyirga, первый, второй, третий, четвертый блюдо koyurga, 5 türlü salat, 5 türlü nariska, şuşandı zor iftarlarını gına belki indi Cebrail ferişte kabul itedir indi deyip. Yok cemaat. Cebrail ferişte stölde bulgan matur rizikka qaramay. Cebrail ferişte qaramay bizning indi ni kadar anda tatlı rizik, nindi boy üstel yok. Cebrail ferişte qari şuşu iftarda bulgan iyilikke, şın koңilden bulgan iyilikke. Hem isigizde kaldırığız hürmetli tuğanlarım. Bizning iyilik ol ihlas. Bizning indi koңilibizning türünde bulgan şista pak niyeti biz bilen beyli. Hem şista pak niyet bulsa, kişkinegine iftarını, kişkinegine, ol bir telinke oş, ol ona şey işirtip jiveru, bir iki üç hürme koyu, mene şu kişkinegine iftarını ihlaslık Allah Teala karşında büyük gamellerden kıla ala. Ama şuluk vakitte ellenindi 500 bin kişiye yasalgan iftar, ellenindi boy üstel buluna karamastan eğer kişinin şu vakitte niyeti şista pak bulmasa, yara kişiler meni görsün, kişiler meni maktasın deyip fikirgine bula iken, bu vakitte bu iftar Allah Teala'nın karaşı karşında bir kişkine tuzan bir tükübekkine olacak. Hürmetli tuğanlarım, iftarının derecesi rizq, üstel, hem indi tabının kengliginde tügül. Ol şuşu iftarını uyuşturuşunun şın koңilinden çıkan ihlas dilekleri bilen beyle. Şuna da mene bu ihlas dilekler bilen biz uyuştura alabız iken zor derecelerge erişecek biz Allah Teala karşında. Hem Cebrail feriştenin duası, kalgan feriştelerinin duası dağın bizge nur bereket bularak erişir. Qaysı birlerigiz meye qarab koydu da, Hazret, men bit indi halim jitmey, menim kişim jitmey, üstel qırığa, hatta 10 kişinde, 5 kişini de aşat almayım desegiz, Muhammed peygamber vaktinde dağın bir kişi kelip sıragan.
Минди зур өстәл кыра алмыйм, миңа нәрсә эшләргә дигәч, Расулебез галейһиссалату вассалам әйтте аңа, бер хөрмә булса белән дә кешене ашатты. Теге кеше әйтә, минди бер хөрмә ашатырлык тагын, көчем хәлем бит юк ди, минем акчам бу нәрсәгә җитеп бетми дигәч, Расулебез галейһиссалату вассалам әйтә, "Ау шурбатул ма". Бер кәсә алып кешене су ишертте. Бер кәсә кешене су ишертә аласыңмы ди? Теге кеше башын каршап, бу бит инде бөтенләй була ди, бер кәсә су. Бөтенләй әз була бу дигәч, Расулебез галейһиссалату вассалам әйтә, "Ау мазқуфатан лабан". Син аны ди, сөт белән суны кушып кешене ишертсәң, менә дигән шушында зур әҗр савап булыр ди. Хөрмәтле туганнарым, ифтар кылу, ифтарны оештыру ул зур әҗр. Әйдәгез, изге шәриф Рамазан айы әле башланып кына китте. Шушы зур әҗергә ирешик сезнең белән. Бик җиңел, күңелдә булган теләк һәм Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең безгә ярдәм бәрәкәте булачак. Раббыбыз Аллаһ шушы ифтар ашларын оештыручы апа-абыйларыбыздан, туганнарыбыздан разый булсын. Ничек сез безне хөрмәт итеп, руза тотучыларны ашатасыз, ишертәсез, Аллаһ Тәгалә 1000 мәртәбә үзегезгә кайтарсын. 1000 мәртәбә дәрәҗәләрегезне арттырсын. Сезнең балаларыгызга, оныкларыгызга, туганнарыгызга тазалыкта, саулыкта, сәламәтлектә, шатлыкта, бәхеттә генә яшәргә насип кылсын. Шушы 23нче елда куйган план максатларыгызга ирешергә насип кылсын һәм ахыр чигендә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең иҗмахына керергә. Иң изге ишекләрнең берсе районнардан узырга һәммәбезгә насип эйләсә иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.